республика, төбәк ара, халык ара һәм бөтен Россия фән олимпиадаларында җиңүчеләрне хөрмәтләү тантанасын башлап җибәрәбез. Интеллектуаль ярышлар белемнәрне тикшерү генә түгел, бу безнең барлык район мәгариф экосистемасының сыйфатын билгеләүче төп индикатор. Данил кызын сәхнәбез түренә чакырабыз. Һәм инде урамнарга озатабыз. Шуннан да инде урын алу бер мәсьәлә, без кул чабып сөенеп утырабыз, ләкин аның артында күпме хезмәт, күпме йокысыз төннәр, борчулар. Шуның өчен сезгә бик зур итеп рәхмәт әйтәсе килә һәм ата-аналарга бик зур рәхмәт. Һәм Юсупов Денислам, ватанны саклау һәм иминлек нигезләре Түренә чакырабыз. Bir aylık sizinle birge Big Motor Trip 21. Asır kulübünleri yaş uylap tavuşlar Olimpiyasına imza kasavan edik. Bugün fen olimpiyadaları boyunca imza kasıyoruz. Rus dili һәм әдәбияты фәннәре буенча халыкара әдәбияты фәне буенча республика олимпиада гимназия интернатының 8-нче сыйныф укучылары Balalar, hürmetli okutuşlar, magarif hizmetkarları, bilgen konaklar, ota-analar, şundan da şükürle tebrik edeyim sizinle. Bu sizin zor oңuş. Big zor rahmet sizge, fedakar hizmetleri için, tırışlığınız için, buna kadarkısını vakitte, buna şimdi dünya ağır vakitte tırışı bukanımız için, bizi jingüge erişkört gelmiş. Big zor rahmet sizge, hürmetli balalar, kadirli okutuşlar. Şimdi yine bu müsibinde yollanan ürlerimize tutup kalmamız. Akay һәм Мари Суксу төп гомуми белем бирү мәктәпләре коллективлары җитәкчеләре Җитәкчесе Гөлнара Мирхазин кызы. Фото Ришдал һәм инде Гран-при Басыров Миргалим Гыйлем улы исемендәге Галимҗанова Рәйхан Филүс кызын сәхнәгә чакырабыз.